Беләсезме, безнең татарда бер гыйбарә бар: эт эткә эт койрыкка дигән әйме. Бүген менә телебез шундыйрак, шундый гыйбарәгә туры киләдер шикелле. Чөнки гаилә мәктәпләрдә өйрәтелсен ди, аны дәүләт кайгыртырга тиеш ди. Дәүләт исә, безнең җитәкчеләр исә ул гаиләдә тәрбияләргә тиеш ди. Гадәттә инде алтын урталык була әйме, ягъни ул дәүләт тарафыннан да кайгыртылырга тиеш һәм әлбәттә гаиләдә дә. Мин, мәсәлән, менә хәзер бит инде күбрәк әйтәләр, балабыз бакчага китте дә телне онытты диләр. Мин моның белән 100% килешмим. Ни өчен дигәндә, игезәк кызларыбыз икесе дә 113-нче бакчада тәрбияләнделәр әйме. Безнең анда тәрбиячеләр икесе дә руслар иде һәм рус төркеме генә иде анда. Ләкин аңа карап балаларыбыз камил дәрәҗәдә татар телен белә. Ни өчен? Чөнки алар теләсә нинди рус сүзе әйтсәләр, biz аларны һәр вакыт, әле бүгенгәгәчә без аларны төзәтәбез, татарчасын әйттерәбез ул сүзнең. Һәм тора бара, менә безнең кызларга хәзер 11 тула әйме, тора бара балаларда теге Павлов этләре шикелле инстинкт барлыкка килә. Ягъни ата-анасын күрүгә, игә кайтуга бала үзеннән үзе татарчага күчә. Чөнки белә ул, әгәр дә русча сөйләсә, аңа хәзер әти-әни тарафыннан тәнкыйть булачак, әйме, зәтәшәкләр. Һәм инде ул шуңа ияләнеп бетә, әти-әнисе белән фәкать татарча сөйләшергә тиеш дигән уй, шушындый теге установка русча әйткәндә әйме, ул аңа формулаша балада. Әлбәттә, авыр балаларны бүгенге вәзгыятьтә гел татар телендә генә сөйләштерү. Ни өчен дигәндә, барлык мәгълүматны 80% дип әйтегәндә рус телендә ала. Шул интернет, шул телевизор үзара аралашканда, менә безнең кызлар 2нче татар гимназиясендә укыйлар әйме. Әлбәттә, бу зур әйбер инде, татар мөхитендә бала тәрбияләнә, ул үзеннән үзе телне дә белә, төп фәннәрне дә татарча укый бит инде. Ләкин шуңа карамастан, идә татарчасын төзәтеп тормасаң, алар әле бүген дә күчерләр иде. Шәмсия ханым, килешәм икән, бу очракта